Утыр, сөйләшегәле бер. Шәйләп тормасак ярый. Җылылык бирмәделәрме? Ничек яшисең, туңмай? Тaqı-тaqı ашыйсыңмы, баскан килеш шимереп? Тартасыңмы бер-бер артлы? Сәгать сайын ни диеп сораулар яудырам сиңа? Былай да аяз, ачык. Әнә тагын тәрәзәдә сентябрь калдырган чык. Әнә тагын сыры болыт асылынган шәһәргә, бу шәһәрнең күзе моңсу, килешкәндәй башыя. Бармакларым кызарганнар, кесәңә салып җылыт. Бәгыркәеңне ишетсәң, кайда саласы? Онут. Кирәкмәгән сорау биреп, пауза ясамыйк әле. Җылылык бирмәделәр ди. Башыңа киеп йөрү. Алкышлар. Рәхмәт. Хәзер безнең туры эфирда Юк, әйдәгез, хәзер Алина үзенең иҗатыннан берәр матур гына кыска гына шигырь киттек әйдә. Арадагы чакрымнарны без әле юк итәрбез. Картада буялган җиргә бер мәл барып җитәрбез. Зәмхәрир суыкта 400 аерылуны җиңәрбез. Без кышкы җилдән кызарган йөзләр белән чибәрбез. Бәхет белән кисешүен телим һәр көн юлымның. Шимбә көнне син миндә бул, ә мин синдә булырмын. Гүлләр диеп көлүләргә, үртәүләргә чыдарбыз. Телефонның будкасына кереп, җылынып чыгарбыз. Атылган йолдызларны без кисәләргә җыярбыз. Бар дөньяга гашыйк булып, үзебезне җуярбыз. Онытылып урамнарның кирәклесен үтәрбез. Кинога кереп җылыга, изрәп йоклап китәрбез. Бәхеттән яки башыбыз я җир шары әйләнер. Тартылуга түзә алмый, күңелләр нык бәйләнер. Елармынмы аңлагач та, иртән 8 тулуын. Бу көтелгән очрашуның төштә генә булуын. Ела, дустым. Күз яшьләрен кояшка ук чиярбез. Мәхәббәтле күзләр белән без барыбер чибәрбез. алкышлар Алинәгә. Афәрин. Хәзер безнең туры эфирда Мендәр турында. Мендәр турында шигырь киттек әйдә. 3 минут эчендә язылган. Мин күптән түгел кияүгә чыктым. Син хәзер минем йөрәгемне баттың. Син үзең дә өйләнгәндер әле. Хәзер тиз генә 3 минут эчендә язылган шигырь, башка нәрсә килде, шуны яздым. Мендәр. Мендәрләргә басып йортка уза. Яулыкларын шиеп бәйләгән, килен төшсә, ак мендәргә баса. Йолалары шулай киләнгән. Мендәрләргә башын салган бала, әнисенең тыя җылысын, бәлки тормыш шул мендәрдән тора, бәлки шулдыр әле олысы. Иртә дә кич, кич тә иртән мендәр, әле ярый мендәр, авыр булсын нидән. Афәрин. Чакрымнарны узып тукталамын. Барган сайын акрыная адым. Еллар сайын дөнья төссезләнә. Кырышлана үрсәләнгән җаным. Җитлегүме? Әмма кешеләрдән юлга тезәр сүзләр эзлим һаман. Ятим җанга салыр кояш эзлим. Эзлим, ләкин буш кул белән калам. Кара чәчләремә шал төшкәндә, сагынып кайтам үткән көннәремә. Анда минем рәхәт балачагым башын салып йоклый мендәремдә. Алкышлар, рәхмәт бик зур. Инде хәзер батыл булгач инде кызларны сугыштырып тормыйбыз. Без сездән сорыйсыбыз килә. Кайсысы күбрәк ошады? Әйдәгез. Ләйсәнгә алкышлар. Алинәгә алкышлар. Ләйсәнгә алкышлар. Алинәгә алкышлар. Миңа алкышлар. Афитегез, мин җиңдем. Достар, ярар, буларның икесен дә җиңүче дип билгелибез, әйме, ялгышмасам, юкмы, ничек итәбез? Юк, безгә җиңүчене Җиңүче кирәк. Тагын бер кат, соңгы тапкыр. Әйдәгез. Ләйсән өчен. Алина өчен. Аңлавымча, Алинәгә ныграк кул чабалар, димәк безнең бу турда Алина җиңүче. Достар, сез миңа үпкәләргә тиеш түгелсез, кызлар, әйме, бу уен гына. Миңа үземә сез икегез дә бик нык ошадыгыз. Шуңа күрә бу уен өчен генә без Ләйсән Алинәне җиңүче дип билгелибез.
Alkışlar. Rahmet bek zor. Buldu biz devam etemiz. Tat kultnap türkümü bizge çıkışların devam eder. Tema söyleme gerek doğum birde. Haydi siz hazırlanın turunuz. Haydi siz neydi tema? Doğum birine ikinci parga gerek. İkinci parga tema. Beliş hamanda bulurga deyiş beliş tübü degen sözü. Tuğayның tuğan gününde Temani unutmadık Min mı Ali? Tatarşa Söyleşem aksiyasında şiirlersiz dostlar bulmayı. Bizning tema nindi buldu? Belişke medhiye. Hamanda beliş tübü degen söz bulurga deyir. Şunday şor. Минем генә түгел, сезнең хыялда да бәлеш төбен ашау теләге. Әнә хәтта сәхнә артында да бәлеш дигәч күпләр елмайды. Нигә бәлеш дисез? Бәлешкә түгәрәк бер бәхет терелгән. Безне берләштергән шул бәлешкә татар җаны гүя яшерелгән. Менә бүген без дә хәзер бергә кайнар парлы бәлеш пешерәбез. Йөрәк түребездә татар сүзе. Без татарча сөйләшәбез. Aferin, aferin. Söz Rasile'ge alkışlar. Kuklayıp bizim kızlarda. Мен biraz kızıqra деп yazdım indi. Әбием пішірі ашарға, балаларыма дейіп. Бәліш тұра табында, ашағыз мене дейіп. Бәліш, фәрәмәш, қыстыбый, татарының түп ризығы. Туғаннар білән шәй шу, бик тәмлі һәм тоқлықлы. Бәліш ішінде бәрәңгі, ит, суған һәм тағынны. Иң тәмлесе түбінде, күз ашқан шәй юк була. Әбием пішірген ризықлар, табыннар балқып тұра. Aferin, bizden de instruksiya bulduk, tezrek resept de bulduk. Rahmet, bek zor. Hazır bizge jinguşini bilgilerge gerek. Adile için alkışlar. Oy. Rasile için alkışlar. Anlaşılmayalım da. Bunda teki detsibelini ölçüttürgana bir gerek. Adile! Rasile! Rasile'ge kubrak kulşabalar şekilde tuyula bana. Rasile! Edekіз Rasile! Adile! Yok, Adile için kubrak kulşabalar iken. Demek bizden jinguşu Adile. Aferin. Bu oyun gına yemi, oyun gına bu. Alkışlar bizden Rasile'ge! Edekіз nindi tema birer, seyirrek birer, kızık bulsun. Tarakan? Oy, ne aşık. Tarakan. Ne aşık. Edekіз sarı tarakan. Mine benim gibi gırıcı tarakan bulsun. Aydegiz, sonra Torakan turunda şiir yazacak hazır Milevşe bilen Liliye. Buldu mu? Kiliştik mi? Oline. Oline. Milevşe hem Liliye. Liliye. Edekіз sizni Lilevşe deyip atıyız sizin komandın, değil mi? Lilevşe. Edekіз Lilevşe'ge alkışlar. Aline'ge alkışlar. Demek Adile'ge alkışlar. Aline'ge alkışlar. Bos, sen işitip durasın mı? İştem, ben indi bulakmine götürüp çıktım. Hadi, sen kulağını tırıp ayt da tınla. Lilevşe, Adile, Aline. Dostlar. Anlaşıladır indi bizden Dostlar, Oline. tamam bir tavır qabatlab aytam. Sen qarşın qızlar o'pkaligini ko'rmagiz. Yani bu o'yingina kimdir bo'lsa jingirga teyish, menda mana bir qo'yib tasing sen. Rahmat. Osal qiz bosib turamında. Anan manfaatlarin o'tkazga kerak, ayya. Demek bizden bu şiiri batılda, bu tarixning şuşu kichkina bir mezgilinde jinguşu Oline Habibulina ham biz ona shunday zo'r kichkina bulak asirladik. Kızlar ederiz, ortaga basığızda kuşaklaşığız. Kızlarga Amin ortaga basamında, ayda kuşaklaşığız. Zor alkışlar, ayda güzeli. Tağım bir kat. Rahmet. Min altın, matur şaşet. Min altın. Rahmet Bek Zor. Rahmet Bek Zor.